Башкорт теленен халыкара диктант язуу күнен киң җәмәгатьчелек, Башкортстан халкы, республиканан ситтә яшәгән милләттәшләребез зур байрам күк көтеп ала. Быел ул 20 апрельдә оештырылды. Учалылар да мөһим акцияга дәррәү кушылды. Ата-әсәләр, укучы балалар, укытучылар, студенттар, төрле һөнәр ияләре, гомумән, телебезнең язмышына битараф булмаган һәркем башкорт теленнән үзләренең белемен тикшереп карарга теләк белдерде. Һез вакыт табып ошында килеп утыргансыз икән, тимәк, һез башкорт телегезне хөрмәт итүсе, башкорт телегезне ихтирам итүсе ысын патриоттар дип исәпләп була. Халала диктант язу Сабир Йыһаншин исемендәге беренче лицейда үтте. Башкорт телен башлангыч кимәлдә белүчеләр һәм туган телдә иркен аралашучылар өчен аерым майдансыклар оештырылды. Диктанттың темаһы Атайсалым иң зур хазинам дип аталды. Уны узак еллар башкорт теленнән балаларга белем биреп, хөрмәт казанган, эшләрендә уңышларга ирешкән укытучылар укыны. Атайсалыма Тыуган далама кайтканда әллә күпме сакрымдарга гайрәп киткән зәңгәр киңлектәр хайран итә. Тыңлайбыз. Урал тауларынан да, Алтайдан да, башка бейеклектәрдән дә дөньяга күп тапкырлар ботланганын булды. Диктант язуда ел һайын катнашам. Тик каланың 3нче мәктәбендә башкорт теле укытучысы булып эшләүче Асия Әминева. Диктанттың тексты катмарлы булдымы һәринче? Юк, диктанттың тексты бер дә катмарлы булманы. Еңел дип әйтәһе килә инде. Ну, бик матур хикмәткеле диктант. Хикмәткә бик һәйбәт, кыен булманы. Бу диктантка һез үзегезнең белемегезне тикшерергә килдегезме? Әллә икенчерәк максат менән килдегезме? Мөгаенде белемде тикшерү түгелдер инде ул. Башкорт теленә ана шул ихтибар, ихтирам булган өчен килдем. Инде хәзер минем 35 ел эш стажы дигән һәм башкорт телен укытыла бит инде. Ана шул башкорт теленә, телгә ихтирам булган, игътибар булган дип киләм. Туган телебезне белү һәм уны киләсәк буыннарга yetkерү безнең бурысыбыз дигән изге уйлар менән башкарылды был күркәм сара. Мин ел һайын ядып карап, үземнең белемемне тикшереп дөресен әйткәндә, хынап карарга үземдә шулай ук нисегрәк икән, миңа бик охшай ысын әйткәндә, буш юкка килмәнем, чөнки үземнең результатларымны карап елдан ел яхшырак булыр дип ышанам. Башкорт теленнән диктант язу калала гына түгел, райондың һәр авылында оештырылды. Был уникаль акцияла бар язмышын туган yerенә бәйләгән ямгыһы 1000гә якын кеше катнашты. Уларның һәр беренә махсус сертификаттар тапшырылды. Диктант язарга теләүчеләр, үзләренең белемнәрен грамматик яктан тикшереп карарга теләүчеләр бихисап күп булып чыктылар. Мәктәп укучылары, студентлар, балалар баксасыннан укытучылар һәм гомумән мәктәптә мәгариф юлында эшләмәгән кешеләр дә катнаштылар. Бу бик куанычлы хәл. Һәм киләсәктә бына ошулай телем, илем дип янган кешеләр бар икән, безнең телебез мөгаенде һәр вакытта да хакланып каласак, тарих тәгәрмәстән төшеп калмас дип ышанам. Афарин дип әйтәһе кирәк. Шундай теленә, халкына, иленә битараф булмаган кешеләргә.